Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, хөрмәтле җәмәгать. Бүген без сезнең белән Коръандагы иң бөек, иң кыйммәтле аятны карап үтәчәкбез. Бу аят Бакара сүрәсенең 255-нче аяты, без аны Аятул Курси дип тә беләбез. Һәм инде бу аят укыла авырлыклар килгәндә авырлыкларны җиңер өчен, һәм инде Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына, рәхмәтлегенә ирешер өчен укыла торган аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Аның тәрҗемәсе: Аллаһ, анардан башка илаһ юк. Аллаһ һәр вакыттары һәм Аллаһ һәр нәрсәгә хуҗа булган хәлдә һәр вакыт бар. Аны ару, талу, йокы тотмас, җирләрдә һәм күкләрдә булган һәр нәрсә аныкыдыр. Ахиратта Аллаһ Тәгалә хузурында кем-кемгә шәфәгатьче булыр микән? Мәгәр Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән генә шәфәгать кылучы булыр. Аллаһ Тәгалә кешенең үткәндәге барча эшләрен дә белә һәм инде киләчәктәге эшләячәк эшләрен дә белә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең белеменнән кешеләр һәр нәрсәне ала алмаслар, мәгәр Аллаһ Тәгалә теләгәнне генә беләләр. Аллаһ Тәгаләнең күрсие күкләрне һәм җирләрне сыйдырган һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә күкләрне һәм җирләрне саклап торырга авыр түгел, ул олуг, ул бөек. Хөрмәтле җәмәгать, һәрберебезгә исәнлектә, саулыкта, сәламәтлектә булырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насип итсен, һәм инде хәерле эшләрдә, хәерле юлларда, хәерле дуаларда булырга насип итсен. Амин. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.